Канатлы дусларның җылы яклардан кайтуын Буа районының Мулланур Вахитов исемендәге гимназия укучылары түземсезлек белән көтә. Бу көннәрдә алар сыерчык оялары ясау белән мәшгуль. Аны ясау өчен иң кулай материал нәрсә, биеклеге, киңлеге күпме булырга тиеш? Тулырак алдагы язмада. Пычкы, чүкеч һәм ышкы. Сыерчык оясы ясау өчен артык күп инструмент та, әллә ни осталык та кирәкми кебек. Ләкин бу беренче карашка гына шулай. Ояны җыйганда, бик күп нечкәлекләрне исәпкә алырга кирәк, ди хезмәт укытучысы Рифкать Галәтдинов. Киңлеге инде 22 миллиметр, биеклеге 35-40 миллиметр. Түбәсен өстен алып чыгарырга кирәк алга. Яңгыр, яуган яңгыр, мәсәлән, анда эчкә кермәсен. Элә торган механизм. Ансын инде кем ничек булдыра. Сыерчык оясына иң яхшы материал, юкә агачы. Аның такталары җылы һәм йомшак. Усак, нарат, чыршы агачлары да ярый. Диварлар буялмый, чөнки кошлар төсле ояларга сирәк киләләр. Эчке ягы шомартылмый, сыерчык балалары аяклары белән дивар буйлап үрмәләргә тиешләр. Барлык таләпләргә туры китереп ясалган ояларны соңыннан агачларга элеп куялар. Сыерчыклар шәһәр эченә бик килмиләр. Менә элгән сыерчыклар яларына бик килергә җитмиләр. Урманга, аннан соң менә чаңгы Выжли базы дип әйтә торган урында анда анда эләбез. Канатлы дусларга яшәү урынын гимназиянең коррекцияле сыйныфта укучы егетләре ясый. Бу, ел да яңартыла торган матур традиция. Бүгенгә унлап оялары әзер дә инде. Әле тагын бик күп төрле агач эшләренә өйрәнә укучылар хезмәт дәресләрендә. Изучаем новые материалы. Яңа материаллар өйрәнәбез, төрледән-төрле һөнәрләр үзләштерәбез. Мин, мәсәлән, сыерчык оялары, агачтан өстәл, урындыклар ясарга өйрәндем. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз, бу белемнәр аларга тормыш юлында ярдәм итәчәк, дип саный Рифкать Галәтдинов. Сыерчыкларга килгәндә исә, тәҗрибәле укытучы сүзләренә караганда, алар тиздән кайтып җитәчәкләр. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыйров, Татарстан яңалыклары.